Парламентарийларның жәйгі каникуллары тәмамланды. Озған отнай депутаттар шәнлігі нинди вақиғалар белән истә қалды. Парламент хәбәрләре белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Узган атнаның төп вакыйгасы Көнчыгыш икътисади форумы. Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе Владивостокта булды. Форум безнең республика өчен бик күп карарлар һәм килешүләр китерде. Аның беренче нәтиҗәләре безнең парламентарийлар тарафыннан ничек бәяләнде? Татарстан өчен иң куәтле проектның берсе Елга вокзалы зонасындагы гамәлгә аша. Яңарыш дулкыны шулай башланды. Башкалабыз Казан белән Саклык банк арасындагы килешүгә кул куйганнан соң инвестор проектка ярты триллион сум акча салды. Әлеге акчага яр буен төзекләндерәләр, торак комплексы һәм порт төзелә. Елга транспортының эшке төзелеше үрнәген Рөстәм Миңнеханов монда Владивостокта карады. Бер ел эчендә порт аша 5 миллион тонна йөк, 150 меңнән артык автомобиль уза. Башталарны бергә җыялар, аннары кирәкле урыннарга озаталар. Логистика таләбе шундый. Бу тармактагы иң зур компания вәкилләре белән перспективалар турында сөйләшенде. Июль айында алар Казанда булып киткән иде. Сөйләшүләр эчтәлекле дәвам итте. Порттан Татарстанга Азия Тын океан илләреннән товарлар белән беренче контейнер поездына старт бирелде. Сегодня мы делаем это очень серьезный и нужный шаг для того, чтобы экономика нашей республики, Республика Татарстан, один из развитых промышленных центров нашей страны, она будет стабильно работать. Элек барлык йөкләр дә Мәскәү аша үтә иде. Хәзер 11 тәүлеклек туры юл. Ерак Көнчыгыш диңгез пароходчылыгы тәэмин итү географиясын киңәйтергә булыша. Директорлар советы рәисе Александр Северилов белән Рөстәм Миңнеханов форумда очрашты. Ул Татарстан өчен бик уңышлы булды. 60 илдән һәм Россиянең үзеннән вәкилләр катнашында 90ннан артык чара узды. Яңа инвестициялар эзләү, килешүләр төзү өчен уникаль мәйданчык. Татарстан Иркутск өлкәсе белән хезмәттәшлекне киңәйтә. Химик препаратлар, медицина җиһазлары, йөк машиналары өчен запас-частьләр китерү өлешендә 2025 елга кадәр юл картасы төзелгән. Хакасия белән дә республика хезмәттәшлек итә. Алар белән хезмәттәшлек килешүе дә бар. Форум географик шикләр булмаган бердәм мәйданчык. Хәзер татарстанлыларны Камчатка краенда да көтәләр. И пополнению бюджетов регионов, малых городов с богатой историей, сельских территорий. Так, по оценкам, туризм напрямую влияет на развитие более 50 других смежных отраслей, создает рабочие места, хорошие перспективы для малого и среднего бизнеса. Ерак Көнчыгыштагы сөйләшү йомгакларын Дәүләт Советы депутатлары югары бәяләде. Анда төзелгән килешүләр, билгеләнгән проектлар республика икътисадын киләчәктә үстерүгә этәргеч бирергә тиеш. Узган атна сәяси һәм иҗтимагый тормыш вакыйгаларына бай булды. Фәрит Мөхәммәтшин Казакъстанның Россия Федерациясендәге гадәттән тыш илчесе белән очрашты. Халыкара мөселман киносы фестивале ачылышында катнашты. Моннан тыш парламент рәисе 21 гасыр лидеры фестивале финалистларын республика җитәкчелеге исеменнән котлады һәм танылган татар шагыйре һәм парламентарий Роберт Миңнуллинга мемориаль такта ачты. Балаларга багышланган, өлкәннәргә багышланган, бүгенгесенә, киләчәгенә багышланган. Күбесе җырга әйләнделәр. Аның сүзенә язылган җырларга күп милләтле республикада тәрҗемә ителде күп кенә телләргә. Роберт кайда гына бармаса да, мин аның белән еш һәм күп халык белән очрашырга туры килде. Кайнап торган аудиторияларга кирип, чыгыш ясап, ул ипләп кенә сүзен башлап, бик хөрмәт итеп аудиторияны, менә шулай иттереп, андыйга бик әзер кеше иде. Ул чынлап та аксөяк, затлы кеше, югары сәнгати зауыклы кеше. Ул аның иҗатында да чагылды, үзенең тормыш рәвешендә дә, фикерләрендә дә, аралашуда да. Андый кешеләр сирәк, кабатланмас шәхесләр алар. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.